Ғалам ехан икіз-сикіз ханлы яқтыртқан объекттарға толы күк немәгелер яқтылықтан ап-ақ түгел немәгә. Яқтылықтың тизлеге бар, без оны беләбез. Ул капыл бер нимә түгел. Шулай, мәсәлән, кояштан сыккан нурдарга ергә барып йитер өчен 2 минут тирәһе кирәк. Безнең йондызыбыз якын калгандар әйтелмәслек алыслыкта. Уларның яктылыгы безгә һаман осып җитмәгән. Бу беренче фикер, немәгә күк ап-ак түгел. Икенче фикер, йондызлар җиһан кимәлендә мәңге түгел. Миллиард елдар яшәһә лә, улар да бер заман һүнә. Шулай бер йондыз тауһа, икенчеһе берәй ердә мотлак һүнә. Һәм әйтер кирәк, вакыт бара торгас, яңа йондызлар тауһын өчен кирәкле мәдәләр бүтеп бара. Димәк, йондызлар һәр заман әҙәя бара. Шуңа күрә бер вакыт җиһан галәм бар дөнья кап-кара буласак. Тағы бір фикер, немәгә төнге күк ап-ак түгел. Галәм һәр вакыт бер туктаусыз бөтәякка карай тиз киңәя, зурая. Шуңа яктылыкка ергә барып җитер өчен юлды күбрәк үтер кирәк. Мәсәлән, кеше экскаваторда өскә йөгерә, ул кире аска төшерә. Экскаватор ул галәм, йөгергән кеше ул яктылык нуры. Һәм дә әйтер кирәк, галәмдән киңәюе һәр сак, һәр заман шәвәя бара. Яктылыктың тизлеге бер, ул үзгәрмәй. Шуңа күрә бер ниндәй йондызның нуры һаман безгә җитә алмай. Башкорт күп сәйсә, без уны беләбез. Кара сәйде, хушлы сәйде, һөт куеп эсәбез. Тик ундай үләндәр супермаркетларда һәм башка магазиннарда һатылмай. Шуңа моны һеҙгә әйтке килә, бар. Йома сәй дигән безнең дусыбыз сәйдәр һата. Уларда ысын сәйдәр, башкорт сәйле әлбиттә бар. Яшелле, каралы бар, төрле илдәр сәйдәре уларда бар. Ассортименттар ысын зур, инеп карагыз һәм мотлак монда ссылка аша инегез, яки интернетта йома сәй дип эзләһәгез, табаһыгыз, кайдан уларны һатып алырга була. Әлбиттә, күктән ап-ак булуы башка күренештәр менән дә бәйле. Улар минеңсә ябай гына. Был мин һөйләгән ул Ольберс парадоксы, ысын барлык кебек күренә.